Апрель ахырында ук септиргич жайланмалар агуу себу техникасы калибровкалап өткөн иде. Корткучларга һәм шөп үләннәренә каршы көрәш җәй буена бара. Август Муслим бөлікшесінде біздің қатнашыға тиеш опрыскиватель әзір. Мына бүгін аларға калибровка өткеріп, түрлі нормаларын, түрлі нормаларды шөлерін келебіз. Бұлай барысы да тәртіп, запчастьлар, илер барысы білән тәймін етілгенлер. Алла бірса, несіз, хау-хатарсызлығына жеңіп шығады. Соңгы 3 елда азык культуралары мәйданнарын арттыруга һәм яңартуга аерым игътибар бирелә. Үлән басуларында дым каплау, ашлама кертү кебек агрочаралар үз вакытында һәм җитәрлек күләмдә башкарылды. Быелда 1700 тонна югары репродукциялы, оригинал һәм элиталы орлыклар сатып алынды хуҗалыкларга. Шулай ук инде ашлама накоплениясе буенча да елдан ел артып килә. Узган ел 83 килограмм булса, быел 87 килограмм тәэсир итешмәдә дә ашлама тупладык. Терлек азык әзерләү техникасының һәм азык саклагычларының сезонга әзерлеген бәяләү максатыннан Мөслимгә авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек министры урынбасары Рафаэль Фаттахов килде. Ул Август Мөслим агрофирмасының техник паркы һәм агромастер җитештерү компаниясе эшчәнлеге белән танышты. Безнең Мөслимдә основной сөт җитештерүче безнең Август компаниясе. Аларның инде технологиялары бик югары терлеккә ашлык әзерләү өстендә алар бик әһәмият биреп, мотор иттереп эшлиләр. Кышлату чорында мул продукция алу өчен җәен җитәрлек күләмдә сыйфатлы терлек азыгы запасы булдыру мөһим. Мөслимлеләр эшне башларга әзер. Рима Авзалова, Гөлназ Җәрирова, Динар Минхаҗев, Мөслим телевидениесе.